Достым, нигә бүген укырга килмәдең? Иртәдән бирле башым авырта. Ятып тордым. Үзеңнең хәлең ничек? Университетта нинди яңалыклар бар? Бар да яхшы. Беләсеңме, синең яңа килгәндә автобуста сыйныфташымны очраттым әле. Ул КФУда экология һәм география институтында укый икән. Ошыймы соң аңа уку? Нинди белгечлек алырга җыена? Бик ошый ди, экология бүлегендә укый. Эколог булырга хыяллана. Кара әле, Камилә. Минем энем дә табигатьне саклау мәсьәләләре белән кызыксына. Укырга керү өчен нинди имтиханнар тапшырырга кирәк икән? Кайларда кем булып эшли ала эколог? Сорашасы иде. Сыйныфташым үзенең табигатьне саклау юнәлешендә эшләргә теләгәнен әйтте. Кешеләрнең әйләнә-тирәне сакламауларына бик җитди мисаллар китереп сөйләде. Миңа автобустан төшәргә кирәк иде. Без телефоннарыбызны алыштык та аерылдык. Бәлки аны безгә кунакка чакырырсың? Мин аннан барысын да сорар идем. Бик яхшы диләр. Чакырырбыз да сөйләшербез. Беләсеңме, ул килгәнче бераз интернет сайтларыннан мәгълүмат караштырып куйсак әйбәт булыр. Килештек. Әйдә, достым, кулларыңны юып кер. Мин чәй әзерлим.